Benim soraularim bit köp. Аларның нәтиҗәләре бит йомшак иттереп әйткәндә матур түгел. Безне җан исәпкә беркем балмаган вакытта да яшәдек бит әле, татар булып бер кая да китмәдек бит. Без татар булып дөньяга килгәнсең икән инде. Беренче чиратта ничек менә үз гаиләң өчен җаваплы булган шикелле, үз милләтең өчен, үз халкың өчен җаваплы буласың. Минем сорауларым бик күп. Менә бу җан исәп алуга аны беренче чиратта профессиональ дәрәҗәдә оештыруга минем соравым бик күп. Менә шуны оештырган кешеләр кемнәр булды икән алар? Аларның бит нәтиҗәсен карасаң менә хәзер. Аларның нәтиҗәләре бит йомшак иттереп әйткәндә матур түгел. Ул татар милләте генә түгел, башка милләтләрдә бик күпләп саннары кимү. Аннары менә бу ничә 16-17 миллионма ничектер үзләрен теге бер якка да билгели алмаган кешеләрнең бу кадәрле саны булу. Аннар бигрәк тә күп кешеләр менә кем белән генә сөйләшсәң дә безнең иләребезгә зур 20-шәр катлы йортларга беркем дә килмәде дип менә бик күп шуны әйтәләр. Әле ярый дибез җан исәптекә бик кайберәүләрнең тәкъдиме бар иде, сорау кертне язык әле, нинди дингә ни карашты кешеләрнең карашлары икән Россиядә дип. Әле Аллага шөкер аны көтмәделәр дип. Чөнки тагы да бөтен дөньяны болгап буталып беткән булыр идек. Анда күпме мөселманнар, күпме христианнар, күпме яһудлар, күпме башкалар дип. Тегәл татарларның саны күпме икәнлеген Мәскәүдә белү кыен инде әлбәттә. Чөнки бу шәһәр бик зур. Һәм бездә татар мәхәлләләрендә дә Мәскәүдә бүген инде 4 мәчетебез бар. Һәм менә дә тагын мәчетләрдән башка укый торган намаз бүлмәләре, намаз заллары бар бит инде безнең. Идарәләрдә дә залларыбыз бар. Ләкин беләсезме нәрсә юк? Менә мәсәлән яһудларның аларның үзләренең мәхәлләләренең китабы бар икән, список. Менә бөтен гаилә белән алар элемтәдә торалар. Һәм аларның анда менә нинди гаиләдә нинди кеше, менә алар нинди юнәлештә аларның белемнәре бар, алар нинди юнәлештә хезмәт итәләр. Алар шуларны берсе белән берсен таныштырып, күрештереп торалар, мәсәлән. Әле мин менә беләм Мәскәүнең яңа территорияларында анда яһудларның инде эш оешмалары, мәхәлләсе дип әйтик инде аларны оешкан. Алар шул эш мәхәллә арасында үзләренең яһудларның арасында бизнес-клуб дип, менә шул яшьләрне җыештырып, егетләр, кызларны аларга лекциялар укытып белгән кешеләр белән шулай иттереп эш алып баралар. Аларның мәхәллә белән турыдан элемтә бар. Менә безнең мәчетләрдә бу нәрсә юк. Менә элек әле ул мәҗлесләргә булса да хәтта теге берәр теге баласы тудымы инде, берәр кеше мәрхүм булдымы, мәчеткә яздырып, анда телефоннарын калдырып, элемтә бар иде әле ул әле. Бу тәртиптә үтәреп китте бит. Хәзер укый белә торган кешеләр бик күбәеп китте дә, мәчетнең кирәге дә калмады шикелле. Теләсә теге бер менә бу абзый да укый белә безне, менә бу абзый да укый белә дип уже алар баралар да, мәҗлес уздыралар, ләкин монда мәҗлестәш түгел, элеккеге булган менә тәртип, халык белән мәчет арасындагы элемтә менә шул югалды, шул юк хәзер. Менә бу шәһәрләрдә безгә бик зур проблема. Һәм шуның өчен без күпме кеше икәнлекне дә бүген төгәл генә белә алмыйбыз. Дәүләт даирәләре алардан ишектер менә бу сорауны куярга тиештер дип уйлыйм мин. Чөнки җан исәп алуның моделен дә карарга кирәк. Ничек иттереп бу искечә хәзер 20-30-40 ел элеккеге бара торган тәртип белән бармый ул. Аны яңа төрле юлларын табып эшләргә кирәк. Безгә бераз башка нәрсә турында уйларга кирәк. Ярар, хәзер инде бу буласы булган, бу нәрсә инде үткән, хәзер киләсе ничәдер 10 елданмы булырга тиешме, фәләнме. Без
Bizni sanamagan vaqtda da yaşay aldık bit әле. Bizni can исәпкә беркем балмаган вакытта да яшәдек бит әле. Татар булып бер кая да китмәдек бит. Ул вакыттарны беркем дә үткәрмәгән дә, санамаган да. Мин нәрсә әйтәсем килә? Иң мөһиме безнең менә милләттәшләребезнең үзен татар иттереп хис итүе. Менә үзем татармын, менә мин мөселман бигрәк тә инде без аны да әйтергә кирәк, чөнки мөселманлык ул татарлыкны саклый безнең. Бу гыйбарәгә беркем дә теге каршы түгелдер дип уйлыйм мин, аны аңлашырлык нәрсә иде ул. Шуның өчен теге элегрәк 14 миллион булган икәнбез, 8 миллион булган икәнбез, 7 миллион булган икәнбез, бүген менә инде 5 миллионга гына калган икәнбез. 1 миллион гына дип әйтә торган булсалар да, кемнәрдер. Эш безнең татар халкының, безнең яшьләребезнең, егет кызларыбызның, абзыйларыбызның үзен татар иттереп, тулы канлы хис итеп, шуның белән горурланып яшәү. Менә шусы иң мөһим.